Үзе футбол, үзе хоккей. Ул нинди спорт түрі дейсізме? Бу флорбол ойыны. Флорбол спорт дөньясына күптән түгел генә килеп керде. Күпләр әлегә бу спорт түрен белеп бетерми. Дөрес, спорт залында кәшәкә ярдәмендә капкага туп кертү кебек уеннар 20-нче гасыр уртасында уйналган. Спорт дисциплинасы статусын флорбол 1950 елда Швециядә ала. Ул тиз арада уку йортларына, спорт түгәрәкләренә үтеп керә. Аны халык телендә soft bandy дип йөртәләр. 1970 елда флорбол уйнау кагыйдәләре барлыкка килә. Шведлар аның якын киләчәктә зур популярлыкка ирешәчәгенә ышана һәм ялгышмый. Флорбол уены Көнбатыш Европа буенча тиз тарала. 1980 еллар башында Швециядә флорбол милли оешмасы барлыкка килә. Соңрак флорбол федерациясын Япониядә булдыра. Финляндиядә, Швейцария һәм Даниядә флорболны үз итәләр. 1986 елда халыкара оешма булдырыла. Россиягә флорбол 90-нчы елларда үтеп керә. В Татарстане флорбол совсем недавно, всего 4,5 года. Флорбол Татарстанда күптән түгел генә таныла башлады. 2017 елдан башлап Казанда флорбол буенча 26 команда оешты. Алар Казан мәктәпләре базасында уңышлы гына эшләп килә. Флорбол уены өчен махсус җиһазландырылган бүлмәләр кирәк түгел. Аны теләсә кайсы спорт залының тигез мәйданчыгында уйнап була. Туп, кәшәкә һәм капка булса, шул җитә. Флорбол өчен туп ачык төстәге пластмассадан эшләнә. Диаметры 72 мм, авырлыгы 20-23 грамм. Флорбол кагыйдәләре хоккейныкына охшаган. Уен кырында һәр командадан 6-шар уенчы көч сынаша. Уен 20 минутлык 3 периодтан тора. Иң күп гол керткән команда җиңүче була. Туп һәм кәшәкәдән кала уенчылар саклану өчен махсус күзлек тә кия. Капкачының саклану өчен махсус битлеге һәм перчаткасы бар. Капкачы зур тизлек белән очып килгән тупны тотарга тиеш. Перчаткалар шул вакытта кул чукларын саклый да инде. Флорбол малайлар белән бер рәттән кызлар өчен дә файдалы. Ул хәрәкәтчән спорт түре. Флорбол фикерләүне, хәрәкәтчәнлекне арттыра, мускулларны ныгыта, команда белән эшләргә өйрәтә. Флорбол один из самых... Флорбол командалы уен. Монда беренче чиратта җитезлек кирәк. Һәр уенчының ярышка физик яктан әзер булуы, тренерны тыңлавы һәм барлык көчендә җиңүгә юнәлтүе мөһим. Әлегә менә шулар, дуслар, алга таба да ярыш мәйданында калыгыз.